Соңғы елларда балалар конкурсларына язучылар бірлігі аша бик көп жерге туры килә. Ол конкурсларның бик мөһим икәнен без барыбыз да аңлыйбыз. Шуңа күрә финанс яклары начар булса да, матди яклар. Ул конкурслар әле Аллага шөкер эшләп килә. Менә сәхнә журналы оештырган конкурста катнашкан спектакльләрне карап чыктым. Берсеннән берсе матур балалар. Балалар бит алар ихластан уйный, ул ышана шушы әйбергә. Чөнки әле аңа төпле акыл утырмаган, ул уенда да чын дип белергә мөмкин. Менә шуңа күрә карап чыктым бит, шактый гына спектакльләрне. Балтачның Дырма мәктәбе куйган Йолдыз малае. Әлбәттә монда Сәйдәшев углары Әлдермештән әрмәндәрлеге килеп истәлгән. Чит ил әсәрләрендә, пьесаларда үзләренең көйләре, моңнары булуы мөһим. Ул шулай яхшырак, дөресрәк яңгырый. Шулай ук татар әйберләрендә дә татар мөхитен чагылдырган моңнарны гына кулланырга кирәк. Менә монда тагын әйтеп китәм, Чирмешәннең Карамыш мәктәбе бик матур аянычлы хәл дигән әсәр куйды. Балалар бик кызыклы, хәрәкәтчәннәр. Алар белән төрле спектакльләр куеп була. Шуңа күрә куркмыйча эшләргә кирәк. Әлбәттә, режиссерларга киңәш йөзеннән нәрсә әйтә алам? Балалар бит алар олы кешеләр кебек төрле характер, аларның һәрберсенең йөрәгенә юл таба белергә кирәк. Аннарысын төп хаталар теге үзешчән сәнгатьтәге режиссерлар, төп хаталар мизансцена куйганда зур хилафлыклар җибәрәләр. Мәсәлән, бер-берсен каплау, арт белән калгач тамашачыга сөйләү. Профессионал актерлар да ал белән сөйләгәндә дә 24нче рәткә сөйләргә тиешләр. 24нче рәттә утырган тамашачы сине ишетергә, аңларга тиеш. Шуңа күрә, әгәр син профессионал булмаган артист бала арт белән сөйли икән, аны тамашачы ишетми, димәк, әсәрнең нәрсә турында барганын аңламаска да мөмкиннәр. Тагын үзешчән сәнгатьнең режиссерларга мәктәп, балалар бакчасы җитәкчеләренә, тәрбиячеләренә әйтеп китәм, сүзне партнерыңны әйләнеп узып, каршыга чыккач кына тамашачыга җиткерергә тиешсең. Әгәр син барган мәлдә сөйлисең икән, менә шулай әйләнеп үткәндә партнерыңны, сүзләр җутыла. Шулай ук күпчелек үзешчән сәнгать режиссерларында тагын бер зур хата, алар мизансцена куя алмау сәбәпле күп вакытта плакатлы әсәрләр булып чыгалар. Мәсәлән, балалар тезелеп баса да сүз генә сөйләй. Ул профессионал телдә китап уку дип атала. Проза әсәрен укып бирәләр дә баскан килеш. Һәм шулай ул әсәр карарлык булмый. Менә иң мөһим әйберләр шулар, әлбәттә, тел. Сәхнәдән сөйләгәндә сүзне ашыкмыйча чәйнәп бирергә кирәк. Һәрбер хәрфең аңлашылырлык булсын. Кай вакытта тиз сөйләп ташлыйлар, кай вакытта лыбырдыйлар, авыз эченнән бутка төшерәләр. Булар иң җитмәгән нәрсәләр үзешчән сәнгатьтә. Инде гомумән әйтеп киткәндә, менә без Гафур Каюмов белән йөзләгән балалар театрларын карап йөрибез. Чөнки ел сайын була торган Иделкәйм конкурсы, ул моны безнең министрлык оештырган конкурс. Бик көчле балалар театрлары бар. Хәтта менә кайберләре профессионал театрларында уздыра торганнар бар. Әйтеп китик, Чистайның Гранины җитәкләгән коллектив, шулай ук быел Ютазы шак катырды, профессионал уровеньда куеп, балалар белән анда бит ул гына кеше түгел, алар 60 баланы сәхнәгә чыгаралар, зур әкиятләр куялар. Аны профессионал театрларда куя алмый. Чөнки монда
vokalistlar, xoreografiya, drama əsəri oynayışlar, bütünüsü birgə qoşulub əkiyyət icad etələr. Mənə bu zor ayrılar. Allah'a şükür bu mümkündə özəşən sənət teatrları, balalar teatrları, ülkələr teatrı arasında da acayip kollektivlər var. Şuna görə bizim tüm məqsadımız mənə şu şey Zilnur Hüsniyarğa bir zor rəhmət şu uyuşturan konkurslarda balalar nişik deyib etəm, aralaşırğa öyrənələr bir-birisi bilə. Onlar tura-bura alar şit kişilər bilə də aralaşqanda jеңілрәк bular. Turmuşqa qaraşları kengəyə. Çünki biz şu kiçikənə iş biləmiz, zor iş işləyimiz. Balalarga biz turmuşunu aşarız. Turmuşda yaşarıga öyrətəmiz. Tərbiyəliyimiz. Teatrga jirgən bala nindi tiləsən indi vuzğa barıb kirgə mümkün. Çünki yol qıyıqraq bular. Kişilər bilə aralaşır kişilər bular. Mənə bizning eng mühimi tüm işimiz kelajakda men endi o'zimizning millatdan chiqib Tatar millatinin aldınlarına almaş hazırlıyız.